Исәннәрбез, хөрмәтле дусларыбыз, сез Шаян ТВда иң музыкаль тапшыруны карыйсыз. Бу төймә тапшыруы. Сезнең белән мин Рүзәл Әхмәдиев һәм без башларга әзер. Тапшыруыбызда җиңү өчен гадәттәгечә яхшы кәеф, мантык һәм төймәгә тиз басу сорала, һәм инде әлбәттә бездә командалар юк түгел. Алар монда һәм алар белән танышырга вакытта җиткәндер. Гадәттә җырчыларны тавышларыннан таныйлар. Гәрчә ул җырчы булмаса да, шулай да аны тавышыннан бик күп кеше таный. Шигърияткә гашык китап радиосының мөхәррире Гөлинә Шәйхи бүген бездә. Гөлинә, сәлам. Аның белән янәшәдә бик шибәр кызыбыз, Шаян ТВ каналының алып баручысы йөзе Сафина Шагеева. Сафина, сәлам. Икенче команда белән дә танышырга вакыт җитте. Бу команда белән танышканда инде хөрмәт белән танышырга кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки монда чын батыр җегетләр утыра һәм беренчесе ул чыннан да легенда дип әйтеп була. Чөнки ул Шаян ТВның алып баручысы Солтан Шагеев. Шулай ук Солтан янында инде легендар шәхес утырырга тиеш. Ул да булса татар рэпының андеграунды башлап җибәрүчесе һәм бүтән рэперлар аннан соң дип санала инде. Татар эстрадасында барлыкка килгәннәр бик күп аның фанатлары, җырларын белүчеләр яттан Алмаз Турбанов, яисә Шакур, яисә Дали, ничек сезгә мөрәҗәгать итәргә? Шакур генә дисәң. Шакур дисәң дә буладыр. Инде дуслар, командалар белән таныштык һәм инде көрәш башлана. Хәзер безнең командаларга әйләндерелгән җырларны тыңлап, оригиналларын төймәгә басып әйтергә тиеш булачаклар. Әзер булсагыз, алар инде әзер, бармаклары Солтан булганда бер шылмагыз. Мин бәхил Бармаклары төймәдә. Инде хәзер тыңларга әзер, беренче биремне тыңлыйбыз. Илназ Сафиуллин. Biz Tatar яшьләре. Biz Tatar яшьләре? Tatar яшьләре, Tatar егетләре, Tatar кызлары. Biz дигән сүз бар башында. Biz Кемдер. Biz бәхетле кешеләр. Сез бәхетле. Без бәхетле. Ну, Илназ Сафиуллин. Без бәхетле. Илназ Сафиуллин, biz бәхетле. Без бәхетле, сез бәхетле. Гөлинә әйтте, biz бәхетле дип. Biz аны кабул итәбез. Кабул итәбез. Илназ икән аңлашылды. Илназ икән аңлашылды инде, һичшиксез. Романтичный итеп. Димәк, әйдәгез дөрес җавапны тыңлайбыз, дөрес җавапны. Син бәхетле. Мин бәхетле. Син ясымас, ул бәхетле. Син бәхетле. Ул бәхетле. Син бәхетле. Бүтән сүзен белмим. Шакур, әлеге җыр минем заманымнан соң бераз тыңрак чыкты. Шул Илназның алдагы иҗатын белә. Гөлинә инде үз чиратында ул Илназ Сафиуллинның бик зур җанатары. Ул инде бөтен җырларын белә, аның яттан, шуңа күрә кирегә җырласа да, Гөлинә Илназ Сафиуллинның тавышын таный. Тавышын таный. Дәвам итәбез. 1-0 әлегә исәп, икенче музыканы, икенче җырны тыңлыйбыз. Хәзер җырлый башлаячак ул. Баян тавышлары ишетелә.
Өлгірмедіңіз, әйе. Bilmiyorum. Зачем? Ну, әйе, әйдіңіз, білмәселер сізден сұрай аламыз. Мен білем. Нурминский. Асым Амин abi. Bozulmadı. Bozulmadı. Basıldı bitsin. Yok, yine Basıp oldu. oturası. Білмейміз дейді. Білмейбіз деп айттыңыз бит, әйе. Нурминский. Альберт Нурминский. Альберт Шарафетдинов. Озатұлы. Амин Асым Жері жауап қабыл етілді. Жырлап көрсетмесе де жауапны қабыл еттік. Амин, Асин. Тыңлайбыз. Таған кенәді, идеаларынан мені келсе, мен шатқына амин. Yüreklerimiz. Зик бәқітні, әлді Kitabız. Жиыр қойына түңғайының яқтысы. Ну, шулай, бүтін жырларны біле, олай, Ильяс Сафиуллиннің жырларына бүтінсін. Бүтін жырларны. Әйе, дүнияда біз бірге, әйе, шулайры. Исабекеге бір нәрсе десегізді, Исабекеге бір. Глина, сіз шулай бүгілесіз, біздің... Сен идеяда қорадың ба? Сен таптың, анда жазып қойғанда бәлі. Глина бұлай отырды. Менімше ол тігі түймеден тұғылы кебек, тоғышына келесің. Филис Кахиров жырлай. Жырын білмеймін исімін. Нешеден білмейсіз. Тоғышын таныдым. Фасихов жырлай. Siz jürmüsünüz, что ли? Мен ме? Мен Филис Кахиров түгіл. Тоғышы Филис Кахировны құнашуан. Филис Кахиров, әйдегіз былай етік. Сіздің бәлкі нендедір ұртақ жемішлеріңіз бардыр. Бар. Әйе. Бір жылы сөз деген жыр бар. Bir жылы сөз деген жыр бар. Демек, Филис Кахировның... Әйе, Рәсим Фасиховның музыкасына киіне ұшаған. Башта Рәсимдір деп ойладым, чүнкі шул қатына ұқшаш, бәлки шул бір жылы сөздір ол. Жауап қабыл етілді Филис Кахиров. Bir жылы сөз. Сөздері Галина Шайхи, Күйе Рәсим күйі Фасихов. Рәсим Фасихов, жырлы Филис Кахиров. Әйдегіз, дұрыс болса, тыңлайық. Біз жылысыз. Әмі дейттің сен мән, төздім күттім, дейсің яшмәдің. Сөздерін біле, әйбет. Түзген жанны тіліп, сен яшын көп, көкірәп яшмәдің. Bir yıl var. Тұтатырға керектір деп ойлаймын, әйе. Әйе, бұл да бітті. Бұл жаққа кетерге мүмкін, білем. Бұл бик ауыр жазылған жыр. Ойнарға жинасыңмысың? Мында ойнарға керек ми, мында ойларға керек. Сен ойларға жинасың ба? Siz abi, siz kübürek bilerge kineşin. Апасы елесін яқлап отыра, міне бітті. Қатымыздар солидарностьта шолдыр енді, ол болашақта башлана. Devam ettik şulayda, devam ettik. Biz konkurs turunda anlatmayıq, beygi turunda anlatmayıq. Tanıyıq. Basınız indi, bas. Сен тұрқымы, Сіз ләйсәнге керек. Мен бары тек ол жырларды біліп, мен жырларды біліп. Ерек деп айтам, шолдыр енді. Енді Глина, әйдегі сияра, ямадан тұрмейтізді, ашықтырдың бұл әйе. Жоқ, шол жырды қабылсыңыз Әлігі жыр ләйсәнге керек, гүлназға керек, ал суға керек. Бұл кімгедір керек түгіл. Ләкин шулай да әйдегі... Ол жыр түгіл ол. Ол түгіл, әйе. Бұғыны менің заманымға ұшаған. Da. Анда Инна Сафиуллинның ноталары бар. Әйдегі Илина Сафиуллин ноталары. Сізесіз мен Илина Сафиуллинның ноталары. Хомадат. Әйдегі тұтылма обысын девам етек, бәлки. Бәлки Илина Сафиуллинның ноталары тағын іштілер. Қошықтасы бетінде менің заманымның түгіл міне. Дискотекада тұрмадыңыз. Uylar tuzanına, İlna Safir.
İkinci albüm. Uylar tuzanına. Anı bak şimdi bir jırım. Uylar tuzanına? Yok, şurada sizde var. Benim zamanımda almışsın. İsmi tügül yok, benim zamanımdan Benim tügül. zamanımdan tügül bu. İlnaz Safi. Neşe geldi? Dürüst, İlnaz İlnaz Şafiullin. Safiullin. Lakin jırının ismini bilmeyeyim. Benim zamanım ne için sizge oşamam? Belki mine... Benim zamanım. Dürüst, hazır sizin zamanınız yetti. Bizniki indi. Sen sahnede basıp turasın. Benim zamanımda İlnaz'ın hırlışı bulurga teyin Şakir bilen jırlaganda. Dip olayım, belki Lakin alacağım. İlnaz yok. Lakin İlnaz Safiullin bu. Eydegiz indi, dürüst cevabını tanılayık indi, şulayda. Menimше ülmez jır bit indi bu. Ortasında pişkin rette, kılgıçta yatanlıklarga, hatıyanda mügüte, hava keçle. Maşinaga tuladın, bugün kişe irtege, eyyi, hakbırkın, süzüldükçe. Türlü oylar kırık başta, bu vakitten zeflerde, ol bir nerse girmeyiniga, ama önükeşler sırayıp, var mı yalancılar bırak, alam defterimde kulga, hem oturup yazan kavga. Bu günler kavatlanmaz. Yakul jiriydi o. Ekran salmak jiri. Bundan da zekilim sana. Üzümün jırlarını tınlarga. Kirege. Ne yapalım? Eydegiz. Sizdeki de olmasın, sizdeki de olmasın. Bir motor jır bolsun, şunu gana tınlayık. Bilmeyim, bilirsiniz mi eken, yok mu eken? Tağım var mı? İyi, tamam, sındысы. Stop. İlmir Süleymanova. Jır. Balakayım. Balakayım. Xəlling ne işi? Balaşı. Aşama. Tınla geldi yarayı. Tağın izrek. İlmir Süleymanova. Elmira Süleymanova böyle. Xəyim xəlling ne işi bitir? Yo. Eşke. İlmir Süleymanova tügül aytım. Siz Elmira Süleymanov'un dürüst aytdınız. Edeki jırını da bilik de indi. Tınla geldi. Nima qoraman bilmirəm. Masal. Bu benim jır bu seni yaratkan taşlama tügül bu. Şu katını kuşağın. Anda şunu Seni yaratkanını taşlama. taşlama. Bülük seni köge. Mene bit. Rahmet. Mene bit. Глейнер шулай тіреп маған қарай, сен жырлап, не қошылмайсың, не сөздерін білмеймін аның Глейнер. Мен бұл алғанда бұл тұрды ешкерім Нişe giyindi. Biz bütün sözlerini bilebіз tege. Biz özümüz kilmedik, biz ne oldu? Sizde yazılған, siz білесіз. Biz bütünüsün bilebіз. Mene bit. Yana jırlarında bilirge kirege eкен. Eydegiz indi ikinci tur. Demek öyle. Менің ижат білән танышып шығыз, Айлы Шәкір. Рахмет сізге. Яқшы, рахмет. Флешкаға жиіп жіберіңіз, әлі бір ауыр болмаса, якын араларда. İkinci tur kim turunda jırlayım деп атала. Хәзер инде безнең командаларыбызга минем жырлаганны тыңлап, ким турында сүз барганын белергә тиеш булачаклар. Әгәр исемен ишетсәң, җирдән түгел диярсең, башка планета исеме монда нишли диярсең. Россия халык артисты бездә андыйлар сирәк. Венера Ганиева? Венера Хатуна Ганиева. Ганиева. Жауап кабул ителде. Оның хатын кызлары халкыбызга бик кирәк. Үзе җырчы, үзе остаз, үзенең белә кадере, моңлы җырларын тыңласын, өзеләр бәгере. Ул җырлаган җырлар сызлап татар туе була алмый. Аның сандугач тавышын күңел җыр тыңлап туя алмый. Экранда дөрес җавап һәм шын дөрес җавап, әлбәттә, Венера Хатуна Ганиева. Афәрин, афәрин. Рәп тур, безнең тур. Әйдәгез киттек. Икенче җыр. Саба егете диләр, белмим чынлап шулай микән, студент чакларыннан инде ТНВ-га килеп кергән җырчы димәс. Ялгышмасам, Зөлфәт Зиннуров. Зөлфәт Зиннуров? Мин бит әле монда укытып бетермәдем. ТНВ-га Зөлфәт килгән иде. Килгән иде. ТНВ-га кем генә килмәде? Сабадан күп кеше килмәде анда. Сабадан күп кеше килмәде.
Сабадан кешеләр башка җиргә килделәр. Мин инде белмим, җырчы димәсә дә үзен халык җырларын ярата, үзенең төпле фикерен бөтен җиргә тарата. Әйе, фикерле егет ул менә дигән булды әти. Кайчандыр җырлап йөрдем, мин бер кайчанда өйләнмим. Зөлфәт инде. Әйе, Зөлфәт Зиннуров җавап кабул ителде һәм әлбәттә дөрес җавап. Зөлфәт Зиннуров 2-0 әлегә. Әлегә турда тетәләр булар. Рәхәтләнеп, 3-нче шәхес бармакларыгызны әзерләгез. Сәхнәләрдә бик еш түгел әле соңгы арада. Җырлары йөрәк яра, кызлар сала ярага. Моңланып җырлаган сайын һәр шәп йома күзләрен. Тик бу көннәр кабатланмак шуңа сала эзләрен. Шәкүр? Моны әйтергә тип Шәкүр. Монда Илназ Сафиуллин дип әйтеп буладыр. Беренчедән, әмәдә ләкин Илназ сәхнәдә теге сирәк кеше түгел ул. Юк, күзләрне йомып син җырладың. Шуңа әйтәм, дип әйтеп буладыр. Әмәдә ләкин бу минем турымдадыр инде. Тыйнак кына мин үземне әйтәм диген. Сез икегез дә Шәкүр дип беләсезме? Мин Шәкүр, йомал күзләрен. Син Шәкүр. Юк, Шәкүр гадәттә җырлаганда. Шәкүр гадәттә мин видеоларын караган бар җырлаганнар. Ул күзен нимә, ул күбрәк авызын нима булай. Юк, ул менә бай анышы движение, теге хәрәкәтләре бар. Күзен менә каядыр китеп ала. Бүтән планета белән тоташып. Ярый, җавап кабул ителде бу әлегә дөрес түгел. Әйдәгез җавап. Шуңа күрә тыңлагыз, күбрәк тыңлагыз. Әйдәгез, тагын бер тапкыр җылы якларга барып кайтык әле. Сәхнәләрдә бик еш түгел әле соңгы арада. Әле җырлары йөрәк яра, кызлар сала ярага. Моңланып җырлаган сайын һәр шәп йома күзләрен. Тик бу көннәр кабатланмас шуңа сала эзләрен. Әтисе җырлар яза ди, кайчак җырлый аларны. Илназ Сафиуллин. Әтисе җырлар Әлмәт яза. якларыннан килеп тетрәндерде каланы. Бик күп сәләт яшьләре җырларын алды ятлап, минемчә төнләдә йоклыйдыр гитарасын кочаклап. Димәк, беренче варианты аның дөрес. Дөрес булган, әйе. Шәкүр җиңде. Шәкүр Әмәдә ләкин ул бит теге сирәк кунак түгел нидер нәрсә ул сәхнәләрдә була. соңгы арада сирәгрәк. Арада сирәк, чөнки ул Дубайда яши. Мин бит сезгә күпме булыштым. Әйдәгез җылы якларга барып кайтабыз, пальмалар, диңгез дип. Илназ Сафиуллин менә бит. Илназ Сафиуллин безнең яхшы дустыбыз. Супер егет, супер әти, супер алып баручы. Мин бу сәләт иясенең булам бары багучы. Җырлары да бар икән бит, язса язар икән бит. Кем уйлаган ул егеткә җырчы йоклый икән бит. Бик матур шигырьләр сөйли, татар телен камил белә. Радио дулкыннарыннан тавышлары илгә керә. Юмор хисе дә җитәрлек, менә дигән дуэты бар. Мондый егетләр булганда милләтнең дә өмете бар. Мондый егетләр булганда татарның Җыр бетте. Белмим кем икән, но басырга кирәк. Тагын бер тапкыр Киләсең син? Туктагыз, әйдәгез, фикерлек әле уртага салып киңәшергә Үзе кирәк. яхшы әти, үзе сәләттән. Эбри булсын әле менә бөтен таланты Эбринеке. Бөтен таланты Әбринеке. Дөрес җавап. Данияр Әбри Хабриев. Җавап кабул ителде. Җавап кабул ителде. Казан артында бар диләр матур район кешкенә. Ул җиңел җырларын яза, әйтерсең лә төшкерә. Матур кәчтүмнәр ярата, күргәч үзең аңларсың. Әллә кайдан танып була аның ап-ак машинасын, төрле коралларда уйный, фокусларны ярата. Аның көлүләре яхшы кәеф тарата. Илназ Гарипов. Илназ Гарипов. Җавап кабул. Соңгы тукталышлары соңгы булмады. Аның бу ут кебек егет. Тукталышың. Алар дуслар просто. Ә син алдагы турда җыр яртысына җыр язып бирдең. Әйе. Әлеге турда безнең исәп 4-1 һәм безнең соңгы хәл иткеч тур калды. Соңгы турыбыз безнең Окей Гөлгенә дип аталса да, без бу уен өчен махсус аны Окей Гөлгенә дип атырга булдык. Интернеттан бүтән сорауларга теләсә нинди җырны табып була, хәтта анда җырның иштәлеген язасың да, менә сиңа җыр. Ә инде бүген без сезгә җырның иштәлеген тыңлатачакбыз, ә инде сезгә җырны аңларга кирәк булачак. Окей, Гөлгенә. Русларда Рыжий из Иванушек булса, бу җырны үзебезнеке Рыжий из Татарстана башкара. Ни өчендер җырда кызларга киңәш бирә. Камырашамаска, иренне кызылга буярга. Феминисткалар инде күптән каршы чыгар иде, ләкин ул да аларга ошар өчен
шәшін майлап қойған. Ярый, фикримше алды бұғай. Жырның мәғнәсі бит бүтәндә. Уянырға, бәйдән ышқынырға үндән. Жырның исемен әйтә алмыйм. Бу сүз нашарлыкны аңлатмыйм икән. Ни кечкенә чагымда шәшәрене тузгытып йөргәндә, кызына ашагансың бит дип әйтә иде. Kızına. Кызына. Кызына инде. Анда, білесіңбі, шундай татарларда көп бит инде, анда мунчаға барсаң. Бейгүпер елге Шайх Расиев спектакль үшін мақсус жазылған жер. Бір-екі күн қамыр ашама. Демәк, дұрыс жауапны тыңлайбыз, әйдәгіз жол болса. Театрға йөргә кирәк. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Ханымдар һәм әфәнделәр театрларга ешрак йөри. Икенче жыр турында әйдәгіз тыңлый гәл. Окей килгенә. Татар музыкасының, татар җырларының классикасы бар икән, бу башкаручы һәм аның җырлары әлбәттә бу алтын фондка керә. Монда җырчы үз хисләре турында сөйли. Сөйгән ярына җыр аша күп төрле сораулар бирә. Ул инде яшь түгел, шуңа күрә яшьлек хисләрен җырга салып сөйләргә була. Шулай Илһам Шакиров, тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма салып. Belgesi Бу Илһам Шакиров, ул инде өлкән яшьтә, ул шундый сораулы җырлар аның шактый күп һәм ул минем яраткан җырчы. Демәк, жауап кабул ителде һәм без дөрес җавапны тыңлыйбыз. сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Тыңларсың яшьлек хисләремне, җырларыма сукып җырласам, башы төшмәсеңме йөрәгеңне, мәхәббәтем белән җырласам, кайнымы турып армаган, Сәфинә сезгә яңа образ бирә. Çok кирәсей. Кабат кайтуымны көтәргә. Кабат кайтуымны көтәргә. Куйгыздан дим. Менә шул Менә ул җырын беләбез, бөтенебезне. Ничек беләбез инде авызны ачып утырабыз. Уялып. Исәп 2-0, 2-0. Безнең тагын бер җырыбыз калды. Әлеге турда. Тыңлый әле шуны. Нәрсә турында? Окей, Гөлгенә. Ох, бу җырны кечкенәдән тыңлап үстем. Ул җырның сүзләре шул кадәр күңелгә үтеп керә. Шунда ук гаҗәеп кышкы көнне күз алдына китерәсең. Бит очына күбәләк кебек карлар куна, яныңда күкрәгенә кысып җылытырлык кеше. Ул сөйгәненә шундый матур итеп эндәшә. Гадәттә бит матурым, яратканым, сөйгәнем дип әйтәләр. Ул мәхәббәтен бер җиләк җимеш белән чагыштыра. Әле алай гынамы? Хания Фәрхи кышкы Син шие. бит миңа кышкы шием дидең. Син бит миңа бүген сөем дидең. Кыш көнендә пешкән шием дидең. Икегезгә дә бүлеп бирик, сезгә дә бер шия, сезгә дә бер шия. Тегеп. Шулай да тыңлый инде әле Гөлмәс җырларның Ай, берсен. әйдәгез. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Яуган карларны да, җитәкләшеп барган карларны да, син бит миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә пешкән җиям дидең. Шия кебек кызарып китте. Әртист инде. Монда Рәхмәт дигез. Менә бит шагыйрь белән җырчылар очрашкан урында әйбәт җыр туа диләр, ләкин алар бер-берсенә җырлар язмасалар да, әлеге уенда шигърият җиңде дип әйтә алабыз, чөнки Гөлинәләрдә 9 балл, ә инде Шакур белән Солтанда безнең 5 балл. Шул исәп белән бездә бүген җиңүчеләр булып Гөлинә, Шәйхи һәм Сәфинә. Шаятадан истәлекле бүләкләр сезгә кабул итеп алыгыз. Безнең каналыбызны исегезгә төшереп торыр дип ышанып калабыз. Ә инде хөрмәтле дусларыбыз, без сезнең белән шул мизгелдә саубулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар. Сау булыгыз.